Күптә түгел, берничә гасыр элек, көннәрнең бер көнендә ис китмәле таң атты. Юк, аны таң ату гына дип булмый. Ул кабатланмас, гасырга бер килә торган таңнарның берсе. Кояш күренер-күренмәс нурларын сокланырлык төсләргә буяп, галәмгә сибә. Күрәсезме, нинди минем нурларым дип иркә төс белән күтәрелде. Шул вакытта бер болытсыз күктән нурларга тагда ям биреп, табигать кануннарын санга сукмагандай ләйсән яңгыр ява. Шундый сихри таң белән көн арасында кечкенә нарасый дөньяга килә. Аңарга Талиян дип исем биргәннәр. Талиян чынлап та искиткеч булган. Йөзенә шул көнне туган таңга охшаган, күркәм, ихлас, саф нур сибеп торгандай. Ай үсәсен көн үскән, Талиян туган көнендә халыкны хәйран калдыра. Бишегенә төшкән нурларга тотынып тора башлый. Көн сайын ниндидер яңалык була. Хәтта кояш ай нурларыннан төрле сүрәт, чәчәкләр ясап, аларны шатлана-шатлана күккә очыра икән. Ә иң яраткан әйбере гармон булгандай. Халык Талиянны бик яраткан. Чөнки ул барысына да авыр, җиңел, кайгы шатлык вакытларында күңел терәге булган. Аның буй-сынына, акылына карап сокланганнар, чөнки кеше нинди булырга тиеш, шул сыйфатларның барысында Талиянда күргәннәр. Аны җиргә фәрештәләр алып килгән дип сөйләгәннәр ди. Талиян нәрсәгә генә күз салмасын, агачкамы, сугамы, кояш, ай, йолдызларгамы, аларны тыңлап, тойгыларын, уй-хисләрен аңлап, кешеләрне, табигатьне шатлык тойгыларына китерерлек көй чыгарып, гармонда уйный тора булган икән ди. Шуның өчен халык аның гармонына да Талиян дип кушамат биргән. Талиян гармонында уйнаганда, кешеләр, сандугачлар, хәтта табигать тынып кала торган булган икән. Моңны ишеткән һәр җан үзен оҗмах дөньясында итеп тойгандай. Ә Талиян яңадан яңа көйләр уйнаган, халык үкиләргә сүзләр кушып җыр итеп җырлаган. Сандугачлар үзләренең моңына Талиян моңын өстәп сайраганнар. Талиян күпме генә мактау, җылы, чын күңелдән сүзләр ишетсә дә, аның йөзендә ниндидер бурчылы уйлар күренгәндей. Талиянның җаны тәне белән шатланганын күптән инде бер кемнең дә күргәне булмаган. Барысы да аның моңына гашык булсалар да, Талиянның сагышлы йөзенә күнегеп беткәннәр ди. Авыл кырында гына очы болытларга терәлгән Сафлык исемле тау бар икән. Исеме Сафлык булса да, ул тауга кешеләр аяк басарга кыймаганнар. Чөнки ул тауга менәргә тырышкан кешеләр ниндидер авыр хәлгә очраганнар. Шуның өчен дә тау итәгеннән алгарак барырга беркем дә батырчылык итмәгән. Тик Талиянның күңеле нигәдер тауга тартыла. Тау аны үзенә чакыра дип тоя. Нигә икәнлеген Талиян үзе дә аңламый, һәм бер мизелгә дә күңеленнән чыкмый. Шундый гүзәл тауның кешегә начарлык китерүенә бер дә ышанмый. Бердән бер көнне Талиян кулына гармонын алып тауга таба кузгала. Тау битенә җитә. Нинди сихри дөнья! Һәр агач, һәр кошның сайравы үзенчә ям бирә. Төрле агачларның очы-кырые исәбе юк, ә җимешләрдән аяк басырга урын булмагандай. Бары җан иясен тәмле су белән туйдырган тау уртасыннан чишмә ага икән. Чишмә үзенең агышын төрле сихри көйләргә салып, тауга кабатланмас ям, моң өстәгәндәй.
Тальян табигатьне тәүге тапкыр күргән сыман үргә беренче адымын атлый. Ни мәгъҗиза! Беренче адымнан ук Тальян тәнендә, җанында ниндидер рәхәтлек тоя. Тауданмы, күктәнме гомердә ишетмәгән, тоймаган көй ишетә, тик аңлый алмый. Әллә кошлар сайравымы бу ди? Юк, бу көй кошлар сайравы гына түгел. Я Ходай, нәрсә бу? Ни эшләп мин бу көйне моңа тиклем ишетмәгәнмен? Нинди моң бу? Тальян тойгыларыннан хушына килә. Тагы да атларга тели. Кызганычка каршы аягын үргә таба кузгатырга кемдер нәрсәдер җибәрми ди. Тальян күпме генә тырышса да, аягын алга кузгата алмый. Ишетелгән көй җир йөзендә булмаган көйнең башы гына булган икән. Аның җаны түзми. Таң белән гармонын алып, сафлык тауына кире китә. Җитә үткән көн тукталган урынына, колагында һаман кичәге моң яңгырый. Кыяр-кыймас кына тагы бер адым атлый. Үткән көн ишеткән көй тагы мөгъҗизалы булып бизәлә, тик аякларын алга таба кузгата алмый һәм кире борылырга мәҗбүр була ди. Таң атар-атмас тагы да бер адым атларга, тагы да көйнең дәвамын ишетергә ашкына. Бер генә дә бу көй колагыннан чыкмый. Җанында кала бара. Гармоны белән кабатлый, эзли, тик дәвамын таба алмый. Киләсе таң ату белән тауга ашыга. Көн артыннан көн, айлар, дистәләгән еллар үтә һәм һәр кеше картайган кебек, Тальян да картайганнан картая, ләкин тукталмый. Көн сайын тауга үз сукмагына кузгала. Көй өстәлгәннән өстәлә бара ди. Әле тауның уртасы гына. Тальян ашкына. Ул ышана, көй азагы тауның очында икәнлегенә. Тик картлык барыбер үзенекен эшли. Бердән бер көнне ак сакаллы, ак чәчле Тальянның аяклары бөтенләй атламас була. Үзе картайса да, аның күзләре яшь балаларыныкы кебек саф, изге карашлы булып калган икән. Аның бу сафлык тауына менә алмавы гомернең иң бәхетсез көне булган. Яткан килеш көч хәл белән гармонына үрелә, тик хәле җитми. Аны аңлап, гармонны бирәләр кулына. Күзе йомык килеш, яткан килеш гармон телләренә баса. Тирә-ягындагы бар кешеләр тыела-тыела елый, кешеләргә кушылып хәтта сандугачлар табигатьтә елаган сыман. Барысы да аңлый Тальянның гомеренең соңгы минутлары килеп җиткәнен. Тик берсе дә ярдәм кулын суза алмый. Гармон тавышы акрын гына ишетелер-ишетелмәс, соңгы тапкыр тын алгандай тына бара.
Кинәт ап-ачык күк йөзендә яшен-яшнәп күк күкрей. Күз ачып йомганчы, кояшның бер нурын калдырмыйча кара болыт каплый. Җил давыл куба, боз катыш яңгыр ява башлый. Тальянның күзе йомылганнан йомыла, сулышы тынганнан тына. Халык курка. Әллә ахыр заман микән ди? Кемдер бу бәхетсезлекне сафлык тавыннан Тальян алып төшкән. Ата-бабаның сүзен санга сукмый, гасыр буена аяк басмаган тауга менеп, бәхетсезлек алып төште. Бар халыкның тынычлыгын югалтты. Ә хәзер нәрсә бу? Ахыр заманмы? Бер кеше ишетмәгән көйләрне кайдан чыгара ул? Бу иблис кагылышы. Безнең үзебезнең гомер буе көйләгән көйләребез бар, һәм ул көйләрне үзгәртергә теләмибез. Тавыш куптаручыларның берсе алга чыгып, халык, әле соң түгел, Тальянның җаны бар, үзе үлгәнче Аллаһка корбан итеп тапшырырга кирәк дигәндәй. Ыгы-зыгы корбан теләүчеләргә каршы Тальян моңына гашык адәмнәр каршы басканнар. Тальян хушы белән аңлый. Бармаклары кузгалар-кузгалмас, иреннәрен аз гына кыймылдатып нәрсәдер әйтмәкче була. Күзен ача. Аның күз карашыннан булай да аңлап була. Әгәр дә сезнең тынычлык өчен минем гомерем кирәк булса, алыгыз. Менә үзара сугыш башлана дигәндә, кинәт барысы да тынып калалар. Сугышырга тоткан таяк, ташлары аларга буйсынмыйча, кулларыннан аллы артлы җиргә кыйла. Ниндидер җир титретерлек аваз ишетелә. Бар халык эзләнә, тирә-якларына карашалар, тик бер нәрсә дә күрә алмыйлар. Аваз кире кабатлана. Тальян, син гомереңне тулаем кешеләргә бирдең. Туганнан бирле Алла юлыннан чыкмадың. Шуның өчен үзеңә яшәргә дип мин сиңа Аллаһы Тәгалә исеменнән тагы да бер адәм гомере бирәм. Тик шуны бел, әгәр дә син, Тальян, тагын да бер гармун теленә кагылсаң, синең гомерең шунда ук өзеләчәк. Син ризамы? Бар халык күз бугандай курыккан, аптыраган төс белән Тальянга карый. Тальян көч хәл белән күзен ача һәм карашы белән ризалыгын белдерә. Һаманда тынмаган җил болытлары ашыктыра-ашыктыра тау артына куып батыра. Яуган бозның һәр бөртеге ап-ак чәчәкләргә әйләнә. Кояш иң күркәм нурлары белән ягымлы гына битеннән сыйпай. Тальян акрын гына тора. Халык шикле төс белән артка чигенә. Тальянны корбан итеп бирергә теләүчеләр, "Коткарыгыз, иблис!" дип ярдәм сорап авыл ягына йөгерәләр. Сандугачлар сайрауларыннан туктыйлар, җил тына. Чынлап та, кешеләр генә түгел, хәтта бар җан иясе, табигать тынарлык була бу хәл. Тальян төсе тәне белән яшьлегенә кире кайта. Тирә ягында бер кемне дә сизми, йөзе ачык, якты, Алла кулына гармунын. Шомлы тынлык туа. Тик бер адәм дә авыз ачып бер сүз әйтә алмый, хушларына килә алмыйлар. Барысы да аңлый. Әгәр дә бармаклары бер гармун теленә тисә, бирелгән гомерле өзеләчәк. Тальян ашыкмый. Ул бәхетле йөз белән сафлык тавына таба кузгала. Адым сайын йөзе яктыра бара. Салмак кына сихри адымнар белән тау битенә якынлаша. Бар кешеләр, кошлар, хәтта табигать Тальянны күзәтә. Халык үзен үзе аңламыйча, хәсрәтле төс белән Тальян артыннан атлый. Сафлык тауына җиткәч, барысы да туктый. Тик Тальян гына сукмагыннан күтәрелә ди. Җитә тапталган сукмагының кырына. Ә сафлык тауының очына җитәр өчен тагын да бер кеше гомере җитәме, юкмы?
Тальян тукталган урыннан тагы да бер адым атлый. Әйе, ул шикләнми. Чөнки башы булган көйгә дәвамы өстәлә, кире борылырга уйлый. Тик күңеле җаны алга атларга куша. Колагында моң яңгырый. Сандугачлар, Тальян, китмә, тагы да атла үргә дигәндәй сайрауларын үзгәртеп. Тальян тирәсендә әйләнәләр. Тальян шикләнеп кенә аягын кузгалта. Үзенә үзе ышанмый. Аның адымына берни дә кымычауламый. Моң өстәлә. Сискәнеп китеп атлый тагы. Тагы һәм акрын гына үргә таба йөгерә башлый. Колагында, хушында, җанында могҗизалы моң җыр. Ул үз-үзенә ышанмый. Бу хәл изге төштер дип уйлый. Төшендә булса да, тауның очына җитәм дип, һаман да йөгерә һәм сафлык тауының көйнең очына җитә. Әйе, ул ялгышмый. Гомере буе эзләгән көйнең азагы шу. Ул һаман да бу төш дип уйлый. Шатлыккамы, кызганычка каршымы бу төш булмый. Тальян күккә карый. Көем минем, биреп китмә. Мин ишетәм сине. Мин бит сине гомер буе көттем, эзләдем. Әле генә Ходай мәңгегә кавыштырды безне. Хәзер безнең куш гомеребез уртак тыныбыз. Синнән башка яшәү, сине ишетми үлү үзе бәхетсезлек. Югалма. Әгәр дә ташласаң, миңа талган гомернең кирәге булмаячак, чөнки минем җаным өчен ул җәзага гына әйләнәчәк.
Тальянның бармаклары гармон теленә якынлашалар. Аста калган кешеләр Тальянның гомере өзелгәнен күрергә теләмичә, куллары белән күзләрен каплыйлар. Табигать тына. Тик сандугачлар гына Тальянның тирә-ягында хушыңа кил дияргә теләп, үзләре дә аңламаган, сайрауга охшамаган тавыш чыгаралар. Тик Тальян гына аларны күрми, ишетмәй, күккә карый. Рәхмәт, Раббым, мин сине яратам. Бармаклары тияр-тимәс гармон телләренә кагыла. Җанны үтеп чыгарлык көй ишетелә һәм көчәйгәннән-көчәя. Астагы кешеләр сак кына тау эшенә карыйлар. Тальян гармонында изелеп, җаны тәне белән гомере буе эзләгән тапкан көен уйный. Ике гомернең бу иң бәхетле мизгеле була. Һәм аның ул мизгелне бер нәрсәгә дә алыштырмаячагын барысы да аңлый. Моң тау битеннән ягымлы хәрәкәт белән бер күккә күтәрелеп, бер төшеп, бар кешеләрне доланы каплап урала ага. Моң аккан саен арта бара. Шул вакыт халык тагын хәйран кала. Тальян баскан сафлык тавы өстендә күктә төрле төстәге күпер күренә. Бу гаҗәп хәлне күк күперен кешеләрнең тәүге тапкыр күреләре булган икән. Тальян кие күпергә кагылып, тагы да моңлырак ишетелә. Тик Тальян үзе генә көй арасында, һавага, кояш нурлары, табигатькә, сандугачлар сайравына сеңеп югала. Сандугачлар Тальян киен туктатмый сайрый. Ул югалган җирдә әйләнә изләнәләр һәм Тальян киен үзләренең моңына катыштырып сайрап, төрле якка таралышалар. Кояш нурларын бизәп, ләйсән яңгыр ява. Күк күпере Тальян эргән тауны, доланы ягымлы итеп кочагына ала. Күк күперенә карап кешеләр Тальянны күргән сыман тоялар үзләрен. Һәм күңелләрендә Тальян күперен хис итәләр. Бар халыкның күзләрендә яшь, үзләре түгел, аларның җаннары кычкырып елый. Шул ук чакта тәннәрендә, күңелләрендә Тальян калдырган мәхәббәт, моң, рәхәтлек. Тальян моңы, Тальян күпере һәм сагыш. Ташлама безне, Тальян.
Хөрмәтле радио тыңлаучы, якын дусларыбыз, әле сез Вәрис Акбашевның «Тальян» исемле әкияте буенча әзерләнгән әдәби музыкаль композиция тыңладыгыз. Рөстәм Вәлиев, Казан нуры халык кораллар оркестры башкаруындагы халык моңнары тыңладыгыз.